Хөрмәтле райондашлар, мин бүген район башкарма комитеты җитәкчесе буларак сезгә мөрәҗәгать белән чыгам. Райондашлар, җир йөзендә санитар-эпидемиологик шартлар кискен тора. Коронавирус инфекциясе илләр буйлап тарала. Россия, Татарстан хөкүмәте, районыбыз җитәкчеләре коронавирус инфекциясе таралмасын өчен үзеннән килгән барлык чараларны башкара. Илебез җитәкчесе Владимир Владимирович Путин указы нигезендә 30 марттан 3 апрельгә кадәр ял көннәре дип игълан ителде. 28 марттан барлык массакүләм чаралар туктатылды. Клублар, спортзаллар, күңел ачу урыннары вакытлыча эшләмәячәк. Мәктәп укучыларының язгы каникуллары озынайтылды. Барлык сәүдә үзәкләре, кафе-рестораннар бу көннәрдә үз хезмәтләрен туктатып торырга мәҗбүр. Хөрмәтле бизнес вәкилләре, бу чорда хезмәткәрләрегезнең сәламәтлеген акчадан өстен куеп, эшләрегезне мөмкин кадәр туктатып торуыгызны сорар идем. Бүгенге көндә яшьләргә мөрәҗәгать итеп шуны әйтәсе килә. Яшь вакытта бар да үтәр шикелле тоела. Ләкин сез үзегезнең хакта гына түгел, әти-әниләрегезнең, әби-бабаларыгызның сәламәтлеге хакында уйлап, күңел ачуларны, күмәкләшеп урамнарда йөрүне туктатып торырга бурычлы. Бер инфекция йоктырган кеше 2000 гә якын кешене зарарларга мөмкин дип кисәтә табиблар. Ял көннәре дип игълан ителү сәбәпле, районыбызда шәһәрләрдән бик күп райондашларыбыз кайтты. Аларның да куелган таләпләрне үтәп, итагатьле булуларын сорар идем. Районыбызда чит илләрдә ял итеп, эш сәфәрендә йөреп кайткан кешеләрдән 14 көнлек үз изоляция вакытында куелган чикләүләрне үтәргә сорар идем. Һәр кеше үзе өчен генә түгел, ә башкаларның сәламәтлеге хакында уйласын иде. Яз чорында йорт каралты-кура тирәсендә эшләр бик күп. Шушы чордан файдаланып, якын тирәбезне чистартсак, матурласак, гаиләләребез белән китап укып, кино карап, аралашып, вакытыбызны файдалы итеп үткәрсәк иде. Кертелгән чикләүләрне һәм таләпләрне аңлап үтәгәнегез өчен зур рәхмәт.